Өзіңіз қарағыз. Ана, уже влажный. Роберт Уразгильдеевның бақшаға келген сайын жаны әрней. Отыртсаң яшілше өсмей, үйге кірсең бүтін жер юыш де. Хаманы кірайынды, хаманы. Мына 3-ші жыл енді бір. Әлік алай түгілі. Су, видимо, Волгадан келемі, Байбышевский электростанция, Татама, Суна. Видите, все затопило. Ждать сколько, я не знаю, когда это все высохнет. Бирюзә Гарифуллина утырткан чәчәкләре язмышы өчен бер шыла. Быел хуш ис орынына сасыган күл исе килә. Я тут много-много чего рассадила, да? Мин монда бик күп әйбер чәчтем, әмма бөтен җирдән су агып утыра. Хәтта үләнгә кадәр шиңә. Мин бит булай су буласын бөтенләй белмәдем. Малахит, ял һәм текстильщик бакча ширкәтләрен инде берничә ел рәттән су баса. Менә шушындай күл инде яз башыннан бирле күзәтелә. Биргә бакчаларына бары тик 30% кеше генә килгән. Башкалар бөтенләй килеп җитә алмый. Менә шушындай резин итекләрдән бары тик бата-бата гына йөрергә мөмкин. Подтопление идет из-за того, что... Әлеге проблема Куйбышев су саклагычында суның күп булуына бәйле. Хәзер ул 53 метрдан артык. Көзен анда су җибәрмә аркасында бакчачылык ширкәтләренә керә. Бакчачылар елга бер тапкыр ширкәткә 7000 сум түли, әмма бу акча су басудан саклау өчен тотылмый диләр. Электричества нет, дороги нет. Без бакча җитәкчесенә тәкъдим белән чыккан идек. 1 ел акчаны аңа тапшырмыйча үзебез юлны ныгытабыз дип. Ул риза булмады, акча кирәк ди. Рәис исә өеп ясалган юл гына коткармаячак, булай да суны насослар белән бер туктаусыз суыртабыз ди. Дорогу-то мы поднимем, а на участке-то вода куда денется? Мин акчаларның кая киткәнен аңлата алам. Беренчедән насос эшли, слесарьга хезмәт хакы түләргә кирәк. Моңа өстәмә салым түлисе. Юлны күтәрергә була, ләкин су барыбер агып киләчәк. Хәзер 60 бакчаны су баскан бакчачылык ширкәте белдерүенчә, су якын атналарда китергә тиеш. Яшел Үзән районыннан Руслан Хөснетдинов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы.